Барс Медиа тәкъдим итә. Пока. Если что, звони. Да, дорогая, именно так. Берешь молоток в правую руку, гвоздь в левую. Да, ты все правильно поняла. Думаешь, что это отложить телефон? Ну ты мне точно перезвонишь? Нет, дорогой, приезжать не надо. Я его уже забила. Сантел. Нестандартное решение стандарта GSM. Раз, два, Три, четыре. три, четыре. Раз, два. Кто шагает дружно в ряд? Аллатексы наш отряд. Отличными! Удобными. Народе нас зовут. Для дома! И для офиса. Всегда мы тут как тут. Наш девиз Дешевле только даром. Айдар Галимовның иң яхшы җырлары 10 ел бергә җыентыгында. 2 аудиокассета һәм компакт дискта. Барс Рекордс фирма кибетләренә мөрәҗәгать итегез. Урал Рәшитов җырлары компакт диск һәм аудиокассетада дөнья күрде. Танылган композиторның иң популяр җырларын йолдызлар башкара. Барс Медиа сезне яңа ел белән котлап, иң популяр 40 җырдан торган җыентык тәкъдим итә. Яңадан яңа яхшыдан яхшы түгел. Яңаның яңасы, яхшының яхшысы. Беренче чыгарылыш. 2 аудиокассета, 2 компакт диск һәм видеокассетада. Барс Рекордс фирма кибетләреннән сорагыз. Барс Медиа тәкъдим итә. Зәйнәп Фәрхетдинова һәм Зөфәр Билаловның Барлы җырлар дип исемләнгән яңа альбомы. Барс Рекордс фирма кибетләреннән сорагыз. Йөз авырылган иң шәп дава, мунча ташы хастахана. Файдасы күп белегез, егылганчы көлегез.
Hayırlı kiş, hürmetli tamашaçılar, tuğanlar. Исәнмесез, җырга, моңга гашыйк булган кардәшләребез. Татар Jırı 2000 бәйгесен, бәйрәмен дәвам итәбез. Татарстан дәүләт телерадио компаниясе белән бергә Барс медиа компаниясе оештырган Татар Jırы 2000 бәйгесенең бүгенге гала концертында лауреат исеменә лаек булган җырлар, шул җырларны башкаручылар һәм дә җырларның авторлары билгеле булачак. Алтын Барс исемле халык бүләге һәм дипломнар тапшырылачак. Тагы бер кат шуны исегезгә төшерәсебез килә, хөрмәтле тамашачылар. Җиңеп чыккан җырлар һәм җырчылар сезнең хатларыгыз буенча, ягъни халык бәйләмәсе белән билгеләнде. Фестивальнең генераль спонсоры Santel GSM кәрәзле телефоннар челтәре. Шулай итеп, бүген йомгаклау концерты. Халкыбызда бик матур бер әйтем бар. Бер йөрәктә туган җыр 1000 йөрәкне кузгата ди. Ил яшәве җыр белән дип тә әйтә әле безнең халык. Әйе, һәм моны исбатлап торуның кирәге дә юк минемчә, Эльза. Заманлар үзгәрә, формациялар алышына, дәүләтләр таркала, яңалары барлыкка килә. Җыр исә яшәешнең иң кояшлы чагында да, иң булгавыр чорында да инсаниятка тугры хезмәт итә. Юата, уйландыра, куандыра, өметләндерә. Бер йөрәктә туган җыр 1000 йөрәкне кузгата дип бик дөрес әйттең, Инсаф. Гомумән дөньяда җырны яратмаган, моңга битараф булган кеше юктыр ул. Җыр ул нечкә күңелле кешенең генә түгел, иң җаһил бәндәне дә уйландыра, моңландыра торган сәләткә иядер. Без күбрәк сөйләшәбез түгелме, Инсаф? Белмим, Эльза, сине тыңлап тору миңа бик рәхәт. Әйдә башлыйбыз алайса концертны. Ләкин аны ничек тә матуррак, тантанрак башлыйсы иде. Тырышырга кирәк. Казан сөйли. Казан вакыты сәгать 6 тулып 16 минут китте. Һава тырышны әйтеп торма кирәкми вакытны алма. Яхшы ярар, һава тырышын бүген әйтмәбез. Кадерле дуслар, безнең җырчыларыбыз гадәттә агачка таянып я сөялеп җырларга яраталар. Менә хәзер сезнең каршыгызга чыгачак җырчы барысын да уздырмакчы булган ахырсы. Ул афишаларга машинага таянып төшкән. Минемчә, машина белән шаккатыру заманалары узды инде. Хәзер үзеңне күрсәтергә кирәктер. Бу җырчыбыз иншалла үзенең сокландыргыч тавышы белән тамашачыларыбызның халык күңелен яуларга өлгерде инде. Аның үз аудиториясе бар. Алайса, киләсе афишаларында ул инде затлы машиналарга сөялеп төшәр. Әгәр дә инде шулай популярланып барса, Эльза, миңа калса, киләсе афишаларында ул шәхси самолеты тәгәрмәченә таянып төшәргә дә мөмкин. Зифа Нагаева кие һәм сүзләре синең туган көндә. Сәхнәдә Илсаф.
bäxtli seni yanımda şağımda. Жылы қарашымна Меңлер арасынан табарсың ма Ділер елім шатлық сағышлардан Өмірім бойы сатып барасың Туған кенең бәгірім сенің білген Нелер білер етейм, нелер берем Деген günler kuşağımda Min bäxtli seni yanımda şağımda Eylene biz yıllar kuşağımda Min bäxtli seni yanımda şağımda Деген günler kuşağımda Min bäxtli seni yanımda şağımda Eylene biz yıllar kuşağımda Min bäxtli seni yanımda şağımda Eylene biz yıllar kuşağımda Min bäxtli seni yanımda şağımda Seni yanımda şağımda Qadrli тамашачылар, Sizni яңа ел, яңа ғасыр, яңа 1000 yıllık белән чын күңелемнән тәбрик итәм. Сезгә исәнлек, саулык, мул тормыш, яңа ғасырда гел кайгы-хәсрәтсез генә яшәргә насыйп булсын. Һәм рәхмәт минем шушы җырымны сайлап, шушы җырымны атаган өчен. Бүген мин бу фестивальдә синең туган көндә дигән җыр белән чыгыш ясыйм. Аны язды Башкортстанда яшәп иҗат итүче Зифа Нагаева. Хөрмәтле тамашачылар, хәзер сәхнәгә чыгачак җырчыбыз бик хәйләкәр булачакта. Килсин, килсин, килсин дип җырлап йөрде ул һәрвакыт. Әгәренки китсин, китсин, китсин дип җырласа, мөгаен мондый зур уңышка ирешмәс иде. Димәк, синеңчә инсаф халыкка инде айрыша килсин дию ошаган. Шулайрак. Минемчә шулайрак булып чыга. Белмим, кит дигән мәгънәдә дә җырлар бик күп бездә. Минемчә, хикмәт җырның сүзләрендә түгел, бәлки җырчының үзендәдер. Халык бит кайгырганда да җырлый, куанганда да җырлый. Кем әйтмешли, җыр күңеллегә куаныч, күңелсезгә юаныч. Әйе, шулай. Синең белән килешмичә булмый, Эльза. Сәхнәдә Әлфис Кыямов. Рөстәм Валиев кию алмас Хәмди сүзләре сине көтәм. Әлфис Кыямов. Güzüler gitti, yine dağın yaprak koyular. Salkın güzünün sarı düştü, sağış sala kıyı
көңіл бұйыға Байдан тиле үзілмейкен Құшлар білән киттім мекен Иннәрімдә талмас жилкен Юлларымда сары ширем Килсин, килсин, үзіңе кил Яратам чулебе Килсин, килсин, үзіңе кил Әліге соң түгел Килсин, килсин, үзіңе кил Яратам чулебе Килсин, килсин, үзіңе кил Әліге соң түгел Өзіге тұйғы салқын жилден Үшігенні әлі бұйығы Сен яшағыш яши мені Көңіл білән сиңа сыйынам Килсин, килсин, өзіңе кил Яратам чулебе Килсин, килсин, өзіңе кил Әліге соң түгел Тәрәдәдән қарын тышқа Күз жиына тағын қышқа Үмітімді юққа бағылы Бұйылғы күз өттер бұшқа Килсин, килсин, өзіңе кил Яратам чулебе Килсин, килсин, өзіңе кил Әліге соң түгел Килсин, килсин, өзіңе кил Яратам чулебе Килсин, килсин, өзіңе кил Әліге соң түгел Килсин, килсин, өзіңе кил Әліге соң түгел Алмаз абай Хамзин һәм Рөстәм Валиев иҗат иткән җыр безне берләштерде һәм алдағы көндәрдә дә шулай яңадан яңа җырлар белән сезнең белән бергә очрашырга, яңа гасырда яңаша моңлы җырлар, дәртле җырлар белән тагын да очрашырга язсын.
Үзенең нәфис тавышы белән халыкның мәхәббәтен тиз арада яулады бу җырчы. Элегрәк ник күренмәдең, ник ишетелмәдең дип сорау итагатьсезлек булыр иде, бигрәк тә хатын-кыздан. Дөрес, димәк аның вакыты менә хәзер җиткән. Менә хәзер генә аңа җырларга насыйп булган. Кем әйтмешли, кайгың басса да җыр, шатлыгың ашса да җыр бит. Без барыбер җырчының да, җырның да серләренә төшенә алмаячакбыз. Һәм миңа калса кирәк тә түгел. Без фәкать җырчының тылсымлы тавышын, аның сихри, моңлы җырын рәхәтләнеп тыңларга тиешбез. Шулай да инсаф, әлеге җырчыдан сорасаң, син моңарча кайларда йөрнең дип. Минемчә бер дә куркыныч түгел, чөнки мин аның нәрсә дип җавап бирәсен беләм. Нәрсә дип? Мин җырым белән сезгә таба килдем. Һәм ниһаять килеп тә җиттем диячәк. Әйе, ул килеп җитте. Илгиз Мәҗитов Дамир Гысмитдинов сүзләре гомер уза. Сәхнәдә Бәширә Насирова. You
авторлары аны язучы композитор Илгиз Мәҗитов, аның сүзләрен Дамир Гыйсмәтдинов язган. Менә шушы җырдагы кебек безнең гомерләребез аккан сулар, үскән җилләр кебек үтеп бара. Мәңгелек белән чагыштырганда бер мизгел генә. Шушы мизгелнең кадерен белик. Татар җыры 2000 фестиваленең генераль спонсоры Сантал GSM кәрәзле телефоннар челтәр икән, тагы бер кат исегезгә төшерәбез. Һәм ал бу спонсорыбызга зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Эстрадабызда ак костюм киеп чыгучылар күп булды. Һәм хәзер дә бар. Без. Әйе, без. Ләкин иң беренче татар җыры конкурсында беренче урын алган берәү генәдер. 20нче гасырда иләнәм дип тә бу изге эшне 21нче гасырга калдыручылар да күптер. Әмма ләкин үзе белән сәхнәгә күп шибәр җырчыларны алып чыгып та, аларны һаманда кызыктырып йөрүче берәү генәдер. Үзенең бердән-берен табар әле. Кем әйтмешли, җан биргәнгә җүн биргән 21нче гасыр кыска вакыт түгел, үзенекен табар, иләнер иншалла дигән өметтә калабыз. Ышанып калабыз. Чулпан Зиннатуллинеки Гөлфирә Сәрвәрова сүзләре, трамвайчы кыз. Сәхнәдә Асаф Валиев. Сак булыгыз, ишекләр ябыла. Киләсе тукталыш Галиәскәр Камал театры. Осторожно, двери закрываются. Следующая остановка — театр Галиәскәра Камала. Кояш белән бергә күп трамвайлар чаба калада. Бер трамвайчы япь-яш кыз бала. Сак булыгыз, вагон кузгала. Танышам әле дип ашыгам яныңа, көтеп торган гына әй кыю кыз бала. Җитештем дигәндә ишекләр ябыла, мин калам урамда, трамвай кузгала. Танышам әле дип ашыгам яныңа, көтеп торган гына әй кыю кыз бала. Җитештем дигәндә ишекләр ябыла, мин калам урамда, трамвай кузгала. Ишекләр ябыла. Киләсе тукталыш Габдулла Тукай урамы. Осторожно, двери закрываются. Следующая остановка — улица Габдуллы Тукая. С утренним солнцем путь бегут трамваи, тишь городскую будет стук колес. Девушка-водитель нас предупреждает: будьте осторожны, и не будет слез. Девушка милая, ты же судьба моя, на дорогах города узнаю я твой вагон. Погоди, красавица, как ты мне нравишься, побыстрее знакомиться спешу я в твой вагон. Девушка милая, ты же судьба моя, на дорогах города узнаю я твой вагон. Погоди, красавица, как ты мне нравишься, побыстрее знакомиться спешу я в твой вагон. Остановка колхозный рынок. Тукталышлар Казан урамнары, борынгыда алар ялада. Бер трамвайчы
яп-яш қыз бала, әр уақытта жеңіл юлаңа. Танышам әлі деп ашығам яныңа, күтіп тұр азғына, әй қию қыз бала. Жетіштім дегенде ишіклер ябыла, мен қалам орамда, трамвай қозғала. Танышам әлі деп ашығам яныңа, күтіп тұр азғына, әй қию қыз бала. Жетіштім дегенде ишіклер ябыла, мен қалам орамда, трамвай қозғала. Жетіштім дегенде ишіклер ябыла, мен қалам орамда, трамвай қозғала. Мен қалам орамда, трамвай қозғала. Остановка железнодорожный вокзал. Счастливого вам пути. Hürmetli dostlar, bu jırның ismi Tramvayçı kız. Onun avtorları Kiyin Çulpan Zinatulina yazgan idi. Şiirin Gülfire Servarova. Bu jırны biz birgeleşip 1999 yılda ozgan Kazan tramvayının 100 yıllığına bağışlap icat etken edik. Ул jır tez arada popüler bulup gitti. Çünkü tramvayda bizim barımızda yergen var. Рәхмәт сезгә тагын бер кат. Сау булыгыз. Сәхнәдә Хәния Фәрхи белән начар җырчы җырламас. Һәм начар җырда җырламас, минемчә, Эльза. Ансый инсаф җырының ертыгы юк бит. Дөрес, ләкин бу егет бик тә зәвыклы булып чыкты. Аның җырлары да затлы, җырлавы да килделе киттеле түгел, урынына җиткереп башкара. Илгиз Закиров кие Нәкыйб Галимов сүзләре, уйна гармун. Сәхнәдә яшь җырчы Дәниф Шәрәфетдинов. Уйна дустым гармоның намыға ашылсын әлі, күңелім тауарына шитсін қоғалсын әлі. Уйна, уйна тарда буйна бір генә жырлыйм әлі, ақсын сағышы буалары ярларым ярым әлі. Уйна, уйна тарда буйна бір генә жырлыйм әлі, ақсын сағышы буалары ярларым ярым әлі. Гармоныңны bir bala bulayım әлі, яшіл өлән өсләрінде bir ятып ялайым әлі. Уйна, уйна тарда буйна бір генә жырлыйм әлі, ақсын сағышы буалары ярларын ярым әлі. Уйна, уйна тарда буйна бір генә жырлыйм әлі, ақсын сағышы буалары ярларын ярым әлі.
bir sağış uğraymalı Sağındırgan bala şakka bir qaytıb uğraymalı Oyna oyna tarta buyna bergene jırlaymalı Baksın sağışı buvaları yarların yaraymalı Oyna oyna tarta buyna bergene jırlaymalı Baksın sağışı buvaları yarların yaraymalı Oyna oyna tarta buyna bergene jırlaymalı Baksın sağışı buvaları yarların yaraymalı Oyna oyna tarta buyna bergene jırlaymalı Baksın sağışı buvaları yarların yaraymalı Baksın sağışı buvaları yarların yaraymalı Hürmetli jirşiyiz tamaşalar, sizni barasında yangi aylar bilan qutlayman sizga. Nuqul salomatlik, uzun umr tilayman. Rahmat sizga o'sha festivalda mening o'ynagan munjirimni barag'izlarda xush keluvі uchun bu jillarning avtorlarini biz birinchidan Ilgiz Zakirovga ming rahmat aytashim kerak. Yana oldagi ijodimizda zo'r o'ngishlar tilayman. Sizlarga endi Мен әле шуны уйлап куйдым. Элегрәк Сибир якларына хөкем ителгән кәтәрҗәннәрне, җинаятьчеләрне озатканнар. Хәзер Аллага шөкер анда үз теләгебез белән барабыз. Менә Питреш якларыннан чыккан егет шул якларда яширидер. Моңаны билгеле беркем дә мәҗбүр итми, ул үзе гаепле. Алай гына да түгел, Төмән якларына чыгып киткән әле ул мәхәббәт эзләп. Бәлки ул туган җирдән ерактарак җырлап, монда матуррак булып яңгырар дип уйлыйдыр. Ерактан җырланган җыр матур ишетелә дип бит халык. Бәлки шулайдыр. Җырларга ки язуына җитмәгән, шул җырларны үзе башкара да бит әле. Монысында мәҗбүри түгел, үз теләге, үз ихтияры белән эшлидер бит. Әлбәттә. Димәк, хисләре ташый, эчкә сыймаган җырга чыга ди безнең халык. Зөфәр Хәйретдинов ки, Мансур Шиһапов сүзләре, Мишәр кызы. Sihirli qarashın bilen yüreğime ut saladın Sirli qarab bir yılmayıp yürekte orun aldın Sirli qarab bir yılmayıp yürekte orun aldın Bişer kızı şayat elle uzze şunu duysi gemele Yigitler sağ bulağız hissen qalı ikille Bişer kızı şayat elle uzze şunu duysi gemele Yigitler sağ bulağız hissen qalı ikille Kus qarasha dur qar yüreklerine uttarey Suyu uttu qabandırıp bağırlarine tilganey Suyu uttu qabandırıp bağırlarine tilganey Mişar kızı şayat elle uzze şunu duysi gemele Yigitler sağ bulağız hissen qalı ikille Mişar kızı şayat elle uzze şunu duysi gemele Yigitler sağ bulağız hissen qalı ikille Mishka
Үйреннің иң татлысы, қызыларының да иң ұңғаны, таттарының иң затлысы, қызыларының да иң ұңғаны, таттарының иң затлысы. Бишар қызы шая тілі, өзі шұрды сүйкімені, әт егітлер сақ болығыз, есен қалу икілі. Süysə də ol süyəm deyməz, siyməzsə yaxın kilməz, yandırır külgə qaldırır, başqağa sini bilməz, yandırır külgə qaldırır, başqağa sini bilməz. Bişər qızı şaya dilli, özə şurdu sikimli, ət yigitlər sağ bulağız, esen qalı ikilli. Bişər qızı şaya dilli, özə şurdu sikimli, ət yigitlər sağ bulağız, esen qalı ikilli. Ət yigitlər sağ bulağız, esen qalı ikilli, esen qalı ikilli, esen qalı ikilli. Bu jırның şiirleri min mahsus nişik деп айтамыз заказ беріп яздырған еді Мансур абай Шигаповқа. Чөнки біздің татарларның бар бетінде бір түркімшесі, ол түркімше біздің милләтебезнең айырып алгысыз бір бизәге сыман ул да булса мишәрләр. Яңа гасырда да минем җырларыма игътибарлы булып калсагыз иде, һәм мин сезгә тагы да матуррак җырлар бүләк итеп бирә алсам иде. Татар җыры 2000 бәйгесенең генераль спонсоры Santel GSM кәрәзле телефоннар шелтәре. Жыр сәнгатендә һәрбер җырчы кабатланмас шәхес, һәрберсендә үз хылгы. Шулар арасында аеруча серләре дә бар. Хәзер сезнең вакытыбызга тәкъдим итәр җырыбыз Дистә елга якын үзенең хисләр җырчыбыз үзенең сәләтен халкыбызга бүләк итә. Әгәрчә сәхнәбездә бик үк яңа кеше булмаса да, аның турында бик күп имеш-мимешләр, капма-каршылыклы мәгълүматлар йөри. Асылда исә ул әдәпле, матур кыяфәтле ир кеше. Моңлы тавыш иясе дә әле. Тик шунысы гына аңлашылмый, нишләп ул гәҗит бастырга тотынган икән? Ул күрәсең татарның бер традициясын дәвам итәргә ниятләгәндер. Татар кай тарафларга гына килеп урнашмасын, әвәле шул төбәктә гәҗит чыгарга тотына. Нинди генә үзгәреш сизелмәсен, татар гәҗит нәшр итү юлына баса. Бу җырчы да туктал тормыш кайный, бөтен нәрсә үзгәрә, гәҗит чыгармый ярамас дигәндер күрәсең. Җитди караганда, минемчә моңа сөенергә генә кирәктер. Татар телендә тагын бер гәҗит чыгудан халкыбызга зыян түгел, киресенчә файда гына. Аның белән матур, яшь бер кыз да җырлый әле. Анысы кем? Аның белән җырларга теләүче шибәр кызлар минемчә бик күп билет. Юк, ни дип соравымнан президентыбызның туган түгелдер бит. Юк, фамилияләре генә охшаш. Президент туганы булса интегеп җырлап йөрер идеме сәхнә? Анысы да дөрес. Әйе, бу шаярту гына чыннан да артист сәхнәдә интегү өчен җырлый. Ул киресенчә күңеленә хисләре сыйышмаганнан җырлыйдыр. Тәслимә Низамикие һәм сүзләре хыянәт.
Teslima Nizami ulanın sözlerinde hem kiyinde özü icat etken avtorga bir zor rahmetlimin. Ondan soň Miyan Vitinde bizim menajerlamin duet formasını bize saldık bu жерне. Yaş başkarıcı Venera Şamiyeva bilen başkardık. Ona da zor oңuштар tileyim. Kileşekte bizden яңа жырлар көтөгөсүбүз. Эми иширатыбызда ижади жактан тырышачакпыз.
Татар дәүләт җыр һәм бию ансамбленең бию группасы. Hürmetli тамашачылар, бәйрәмебезне дәвам итәбез. Татар җыры 2000 бәйгесенең информацион спонсорлары. Татарстан телерадиокомпаниясе, Болгар FM радиосы, Татарстан радиосы, Курай Татар радиосы һәм Татарстан яшьләр гәҗите. Генераль спонсоры Сантал Джойсым кәрәсле телефоннар шелтәре. Мин инсаф шуңа игътибар иттем әле. Эстрадада җырчы ир-егетләр күбрәк. Кемнәргә караганда? Хатын-кызларга караганда. Бу һич тә гайре табигый хәл түгел, киресенчә, бу бик тә табигый хәл изе. Кышларның да ата кышлары гына сайрый бит. Моны сиңа кем әйтте? Зоология укытучысы. Зоология укытучысы? Зоология укытучысы ир кешеме, хатын-кызмы? Хатын-кыз Рәисави укытты. Ират Рәисави укытты безнең зоологиядан. Ир кеше. Аны аңлашылды инде, ир кеше булгач. Без бу мәсьәләне аннарысын тикшереп карарбыз әле. Ярыймы? Яхшы, ярар, җырлап күрсәтермен. Ярар. Бүген түгел, иртәгә. Иртәгә дә, согласна. Мин әйтәм, эстрадада ир-егетләребезнең күбрәк булуы ирләрнең башка эшкә яраклыклары аз булу галәмәте түгел микән? Син бигрәк инде, Эльза. Ата кышлар гына сайрый дигәнеме ачу итеп әйтәсең инде, моны шулай бит. Сәнгатебезгә кызлар килгәнгә без фақат сөенәбез генә. Килсеннәр, барсына да урын җитә, Аллага шөкер, сәхнәбез киң. Мәсәлән, менә хәзер сәхнәгә ир-яңа җырчы чыгачак. Ир кеше түгел. Бие бит. Аскар Усманов ки Гөлнира Габдулла сүзләре ялгышканмын. Җырлый Лилия Хамитова. Başka uylar beni күңелемне bu dünyada izlep табып үстеңемне min табармын әле бәхетемне Киләчәгем тик син дия бердә юкка хафаландым Уйлап сине үстеңеме дип мин ягыштым хаталандым Киләчәгем тик син дия бердә
Сезгә бик зур рәхмәтемне белдерәсем килә. Минем җырым Ялгышканмын дигән җыр Гөлнира Габдулла сүзләренә, Оскар Усманов көенә язылган җыр лауреат исем алды. Сезгә шуның өчен бик зур рәхмәт белдерәсем килә. Алда көндә матур җырлар белән сезнең белән очрашырга язсын. Бигрәк кызык бүгенге сәнгать. Әле кичә генә беркем белмәгән кешенең бүген видеоклибын күрсәләр, ул шундук танылырга да өлгерә. Эй, инсаф, үзең телевидениедә эшлисең, үзең шуны да белмисең. Шул танылыр өчен төшерәләр бит инде ул клипны. Ярый, мин әйтәм, 7 миллионлы татарның барысы да бай түгел. Ни өчен? Бөтенесе клип төшереләр иде, 7 миллион клип хасил булып, 7 миллион йолдыз барлыкка килер иде. Минемчә бу кызык күренеш булыр иде. Ярый, Эльза, шаярың бик кызык түгел. Бик кызык күренеш булмас иде бу. Хәзер сәхнәгә чыгачак җырчыбыз да тиз арада калкып чыккан егет. Ул әвәле клип белән телевизорлардан чагылгалый башлады. Аннары? Аннары инде клипсыз да чагылгалый башлады. Әниемнең туган көне бүген. Оскар Усманов кие, Сания Әхмәтҗанова сүзләре. Җырлый Сәгыйд Гыйбашев. Шатлыкларың торган, онытылып, борчуларың булган, җитәрлек. Шуңа бәйрәмнәреңне җибәргәнсең, тыйнакына итеп үткәреп. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде буны дим, ябыр елмая. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде буны дим, ябыр елмая бер саулама. Каушап калган нурлы йөзләреңә, ак яулыгың бигрәк килешә. Борчылмалы син болай да матур, әби күлмәк кигән килештә. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде буны дим, ябыр елмая бер саулама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде буны дим, ябыр елмая бер саулама. Күчтәнәчләр белән табым тулды, куанычлар күбрәк ананда. Җаныбызга җылы кояш булып, яшәми шулай һаманда. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде буны дим, ябыр елмая бер саулама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде буны дим.
Кадерле дуслар, мин сезне барыгызны яңа ел белән котлыйсым килә. Шатлык телим, сәламәтлек телим, сәламәтлек булса барысы да булыр дип уйлыйм. Ул җырымны мине яздылар. Сүзләрен Сания Ахмаджанова, көен Оскар Усманов. Эльза хәтереңдәме икән? Хәзер сәхнәгә чыгачак җырчы бер кавым болай дип җырлады. Кайсы каенда, кайсы син? Айыра алмый тик торам, ялгыш каенны кычканмын, мин аны син дип торам. Салмыш кеше генә кыз урынына ялгыш агач кәүсәсен кочаклар диючеләрен бик үк килешеп бетәсе килми, ләкин агачка охшаган кызларны да очратканым юк. Дөрес, матур зифа буйлы кызларга охшаган агачлар очрый-очравын. Ничек кенә булмасын, мәхәббәте көчле булганга үзләре томалангандыр. Үзенә бик күп кызларны караткан бу егет үзе дә шашкан мәхәббәткә иядер. Мөдәррис Газетдинов ки Халисә Мөдәррисова сүзләре сагындым сөйгәнемне. Җырлый Рәсим Низамов. Sağındım, sigelimni
Hürmetli tamaşaçı dostlarımız, sizni barchağızı da Яңа ел белән, яңа гасыр, яңа 1000 еллык белән шын күңелемнән тәбрик итәм. Сезгә Ходай Тәгалә исәнлек, иминлек бирсен. Шулай итеп, җырлап бергә яшәргә язсын. Һәм инде минем быелгы елда лауреат исемен алган җырым Халисә Мөдәррис сүзләренә Мөдәррис Газетдинов иҗат иткән "Сагындым сигәлемне" дигән җыр булды. Матур парлар, бәхетле гаиләләр күптер ул дөньяда. Әмма сәхнәгә чыгып җырлый торганнары бик сирәк буладыр. Шын мәгънәсендә җырлап яши торган гаилә бу. Алар күпләрне сокландыралар, күпләрне көнләштерәләр. Кайвакыт хәтта сорыйсы да килә алардан. Ничек мөмкин булай? Кайнап, гөрләп, балалар үстереп, җырлап, халык мәхәббәтенә ирешеп яшәү. Серләренә төшенәсе килә. Ләкин алар барыбер бу сорауга җырлары белән җавап бирерләр иде Эльза. Тел әйтә алмаганны җыр әйтә ди. Аларның мәхәббәте дә, даннарының сәбәбе дә җырлауларында, җырларында. Гаиләләре арткан сайын даннары да арта бит әле. Әйе, талантлы кеше һәр өлкәдә, һәр шөгыльдә талантлы булырга тиеш. Кадерле дуслар, татар җыры 2000 бәйгесендә Илгиз Баязитов Расих Шамский сүзләренә язылган "Син булсаң янымда" җыры шулай ук лауреат исеменә лаек булды. Yanımda sen
Башларыбыз баш булсын, башларыбыз сау булсын. Барлык гаиләләргә иминлек, тазалык, бала бәхетен күреп кенә яшәргә язсын иде барчагызга да. Бәйрәмнәр белән. Инде безнең бу фестивальдә, бу конкурста җиңеп чыккан җырыбыз, бу сезнең хатлар, сезнең шалтыратулар буенча лауреат булган җырыбыз янында син булсаң дигән җырның авторлары композитор Игит Баязитов һәм шагыйрь Расик Шамский яздылар. Рәхмәт сезгә, хөрмәтле тамашачылар. Бу яңа елда, бу киләчәк гасырда безнең татар сәнгатебез тагы да бер генә баскычка түгел, тагы да 10 баскычка югарыга күтәрелсен дип теләп кала. Концертыбызны дәвам итәбез, хөрмәтле тамашачылар. Яхшы җырның даны үзеннән алда йөри дигән әйтемне үзгәртеп, яхшы җырчының даны үзеннән алда йөри дип әйтеп була. Мәсәлән, Башкортстанда фәлән җырчы бар икән, бик шәп, җырчы икән дигән хәбәр ишетелә дә, күптә үтми ул җырчы татар яшәгән барлык төбәкләрне ду китереп, үзенең концертлары белән җилкендереп йөрергә тотына. Казан белән Өфә юлы һәрвакыт татар белән татарны, татар белән башкортны очраштырды, гашыйкларны кавыштырды һәм инде туганнарны йөрештертте. Казан белән Өфә арасында бер кайчан да җыр өзелмәде. Сизми дә калдык. Татар яшәгән һәр төбәктә йөрәкләрдән йөрәкләргә, күңелләрдән күңелләргә җинак кына гәүдәле бер егетнең тыйнак кына тавышы илче булып сәфәр кыла башлады. Өфә-Казан юлларына ак җәймә җәелгәндер. Бу юл туганлык юлы. Бу юлдан бер кайчан да гаскәр килмәс. Бу юлдан фақат игелекле ниятләр белән җан азыгы ташучы асыл егетләр, кызлар гына килер. Урал Рәшитов кие Зөләйха Минхаҗева сүзләре син җырлый Айдар Галимов. Алтыным син, сулаған сулышым яшәгән жаным син, сиңа мин инде язмышын өлешен, байларга китсәң дә мин синең йөрәк тибешен, сиңа мин инде язмышын өлешен, байларга китсәң дә мин синең йөрәк тибешен. Син, бер юлдан бергәләп атларга тиешбез. Син, адымнар ялгышмыйк, абынмыйк юл тигез. Сиңа мин инде язмышын өлешен, байларга китсәң дә мин синең йөрәк тибешен. Сиңа мин инде язмышын өлешен, байларга китсәң дә мин синең йөрәк тибешен. Мин синең йөрәк тибешен, мин синең йөрәк тибешен. Яши алмабыз бит мин синсез, син минсез. Син, сузып тормаш җебем, тыйырсыз, өзөксөз. Сиңа мин инде язмышын өлешен, байларга китсәң дә мин синең йөрәк тибешен. Сиңа мин инде язмышын өлешен,
Сіз ойлап алған «Син» жыры менің репертуарымда ең яратқан жырларымның бірісі. Рахмат шол жерін сайлағаныңыз үшін. Авторлары Зөлайха Минғажиева Қызғанша қаршы мен аның білән көрішкенім жоқ, бек зор ихтирамымны білдірем. Күйінің авторы Урал достым, Урал бірге эшләгән Урал Рашитов, көп популяр жырларның авторы. «Син». Мен аны дөресен әйткәндә күбрәк яшьләр өчен генә эшләнгән җыр дип уйланган иде. Шулай да ул җырны мына шулай дәрәү төрле кешеләр кабул итеп алганга без бик шатбыз. «Син» дип мин тамашачыма да дәшәм бу җырны җырлаганда. Бәйрәм ансамбль исемен телгә алсалар, хәзер сезнең каршыгызга чыгачак җырчы күз алдына килеп баса. Алай гына түгел, колакта аның халыкчан тавышы, җырлавы яңгырыйдыр. Бүгенге көндә инсаф ул иң популяр артистларыбызның берсе. Сәбәбе нидә дип уйлыйсың? Чөнки ул халыкчан. Шуңа аны халык үз итә ярата. Бәйрәм сүзе ансамбль буларак кына түгел, үзенең туры мәгънәсендә яңгыраган сурәттә дә шушы җырчының исеме телгә килер, шушы җырчы күз алдына килеп басар. Аның тормыш юлда, сәнгать юлында җиңелләрдән түгел. Әмма ул еламады, зарланмады, тормышка үпкәләмәде. Бөтен булган уй-хисләрен, ах-зарларын җырлары белән аңлатырга тырышты. Ишкә сыймаган җырга чыга дип дөрес әйтәләр шул. Әйе, бу җырчының исеме белән бәйрәм сүзе гел янәшәйри. Чөнки бу җырчының һәрбер җыры, һәр чыгышы чын бәйрәм. Сәхнәдә Хания Фәрхи. Рахмат сезгә. Рахмат сезгә, дуслар. Җырларымны, моңнарымны шулай күтәргәнегез өчен. Киләсе 1000 еллыкта бергә матур итәргә насыйп булсын.
Yakıların biz, eldirmiş yakların biz. Beraber üzenleri yürekli cigitler, yürekli cigitler, indeşsiz güzelleri. Baytameli eldirmişke, eldirmişke baytameli, şişmege düşemeli, şişmege düşemeli. Aman sinesi yendi, siyeni aman sinedi, sırımlı şişemeli, sırımlı şişemeli, sırımlı şişemeli, sırımlı şişemeli. Ellerini şike baytameli, ellerini şike baytameli, ellerini şike baytameli. Әйе, яңа елны, яңа гасырны, яңа 1000 еллыкны шул тиклем матур итеп, җырлар, моңнар кочагында башлап җибәрдек. Тамашачыларга бик зур рәхмәт. Кабат бүгенгесе көн 3нче ел рәттән инде әлдермешкә кайткан идем дигән җырыбызны сайлаганыгыз өчен. Урал Рашитовские, Тәслимә Низами сүзенә иҗат ителгән җырыбыз бүген тагын җиңеп чыкты. Мин шул тиклем бәхетлемен. Көн сайын, кайда да булса, ничек тә булса, бу җырчының исеме яңрамый калмыйдыр. Менә 10 елдан артык инде ул эстрадада мәйдан тота. Җәйләр буе Казанда гөрләп концертлары уза. Аны сәхнәдә дә күрергә мөмкин. Автокроссларда да, тегендә дә, монда да ул гел күзгә чагылып йөри. Әйе, шулай. Һәр заманның үз көе, һәр заманның үз җырчылары була. Мин әле шуны уйлап куйдым. Салават күперен Салават Фәтхетдинов хөрмәтенә атаганнар дип уйлый башламагайлары тагын. Бик мөмкин, ә менә Уфадагы һәйкәлне дә Салават Юлаевка түгел, ә Салават Фәтхетдиновка куйганнар дип уйлыйлардыр бәлки. Үткән эшкә Салават дигән әйтемдә аның исе белән бәлән бәйли башласалар нишләр? Белмим инде, нишләрбез соң. Ни генә булмасын, бу бөтен дөньяны кычарга маташучы кеше көннәрнең бер көндә халык алдында яңа һөнәр белән пәйда булса, безнең беребезнең дә исебез китмәс. Чөнки без аның мөмкинлекләрен беләбез. Әйе, аннан әллә ниләр көтәргә була. Бүген исә без бүгенге бәйрәмгә җылдык һәм аннан җыр көтәбез. Салкын чәй Зөфәр Хәйретдинов кие, Камәрия Вәлиева сүзләре. Üstəlidə yalğışın ayaq, şeyi sığını bütkən. Yalğız şeyinin də dəmi yox, eşmədim sinsiz irkən. Ömrüm şulay uzarmıgil, sinigdə kütüb. Yalğızım üstəl yanımda, soğunğan şeylər şey. Ömrüm şulay uzarmıgil, sinigdə kütüb. Yalğızım üstəl yanımda, soğunğan şeylər şey. Oynar şey alıp uyanda, utıram seni kötü. Şeyin sığına bitinde, vaya yuğaladım gitir. Ömrüm şulay
Sağılgan şeyler eşit Ömrüm şulay uzarmagil Seni güne kütüp Yalnızdır üstel yanımda Sağılgan şeyler eşit Üstelimde barısı da var Nige şeyinin temi yok Yalğızı bulgan kaderimde İyiminin de yemi yok Ömrüm şulay uzarmagil Seni güne kütüp Yalğızım üstel yanımda Soğulgan şeyler eşit Ömrüm şulay uzarmagil Seni güne kütüp Yalğızım üstel yanımda Soğulgan şeyler eşit Ömrüm şulay uzarmagil Seni güne kütüp Yalğızım üstel yanımda Soğulgan şeyler eşit Ömrüm şulay uzarmagil Seni güne kütüp Yalğızım üstel yanımda Soğulgan şeyler eşit Yalğızım üstel yanımda Soğulgan şeyler eşit Gel seni güne kütüp Benim bu jırım Salkın şey laureat buldu. Elbette avtorlarga Zufar Hayretdinov hem Repe Valiyevaga zor rahmetim. Hem Allah'a birge hem sizin elbette bizden bilen birge yaşayıp, dost yaşayıp, rahat yaşayıp, bay yaşayıp. Kadirli dostlar, Tatarstan televideniyesi hem Bars Media kompaniyası uyuşturgan Tatar Jiri 2000 beygisi ahırına yakınlaştı. Tatar Jiri 2000 beygisinin general sponsoru Santal Jisim kerezli telefonlar şilteri. Hürmetli tamaşaçılar, bugün indi başkarıcılar, jırşılarımız tarafından hem avtorlar tarafından da bugünkü uyuşturuv komitetine bek zor rahmetler aytıldı. Hem festivalinin Tatar Jiri 2000 festivalinin uyuşturuv komitetine şolay yok diplomları var. Әлеге диплом белән Татарстан фестивальның uyuşturuv комиссиясы рәисе, Татарстан телерадио компаниясы рәисе Илшат Юнус улы Әминов бүләкләнә. Uyuşturuv комиссиясы рәисе урынбасары Барыс Медиа шикләнгән акционерлык җәмгыяте генераль директоры Марат Мәүлет улы Гәрәев. Uyuşturuv комиссиясы рәисе урынбасары Татарстан телерадио компаниясының рәисенең беренче урынбасары Айрат Минимулла улы Сибагатуллин. Концертларыбызның сценарий авторы Зөлфәт Хаким, куючы режиссер Алмаз Хамзин, фестивальгә ачык йөз күрсәткән өчен Камал театры директоры Шамил Зиннур улы Закировка да тирән рәхмәтебезне белдерәбез.
Хәзер барлык лауреатларны Алтын Барс исемле халык премиясе ияләрен сәхнәгә чакырабыз. Илсаф, Әлфис Кыямов, Бәширә Насырова, Асаф Вәлиев, Резида Шәрәфиева, Дәниф Шәрәфетдинов, Зөфәр Хәйретдинов, Рөстәм Закиров, Лилия Хамитова, Сәгыйд Гыйбашев, Рәсим Низамов, Хания Фәрхи, Айдар Галимов, Салават Фәтхетдинов, Шулай ук безнең фестивальдә Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбле катнашты. Ансамбльнең җитәкчесе Ринат Валиев. Яшәү дәвам итә. Тирәнрәк уйлап баксаң, яшәү үзе бер биек илаһи, мәңге җырлап туйгысыз җыр. Җыр барыбызга да юлдаш булсын. Яшәсен җырларыбыз, яшәсен тагы бер кат җырларыбыз. Хөрмәтле тамашачылар, килүегез өчен, алкышларыгыз өчен рәхмәт сезгә. Без барыбыз да бер карапта барабыз. Бүген без җыр моң елгасында итәбез. Күңелләрнең шанасы килә. Бу елга кыйблага таба ага. Шуңа күрә Зәңгәр су өстеннән мәңге җырлап туймас моң агыла. Җыр барыбызга да юлдаш булсын. Хәерле юл сиңа карап, уңай җилләр юлдаш булсын. Хөрмәтле тамашачылар, килгәнегез өчен, алкышларыгыз өчен рәхмәт сезгә. Киләсе очрашуларга кадәр. Сау булыгыз.